Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатинолга табак койбір темалар турында. 16 кеше халак, 6-сы зыян күргән Мензелә районында авиахалакәт булды. COVID-19-га каршы чаралар көчәйтелде. Шалы эшкуарларына нинди зыян китереләчәк һәм шәһәрлеләр бу хакта ни уйлый? Кеше Мензеләдән коточкыч хәбәр килде. Шалдан ерак түгел авиахалакәттә 16 кеше халак булды. Мензелә районында Л-410 самолеты урманы базасы территориясына төште. Һава судносы аэроклубныкы, бортта инструкторлар һәм парашютчылар була. Фаҗига урынына Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов килде. Фаҗига сәбәпләре турында тулырак калдаган материалда. Купол 240 к прыжку готов, система готова. Бу аэроклубның гадәти эш көне була. Иртәнге 9-да пилотлар чираттагы тапкыр күккә очарга әзерләнә. Барлык катнашучылар да инструктаж уза. Тик очыш уңышлы килеп чыкмый, самолет тиешле биеклекне җыя алмый һәм җиргә төшә башлый. Я во дворе была. Меня внук позвал, самолет упал. Пролетел поверх гаражов, задел березу и улетел туда и упал. Сильный грохот был? Сильный. Ну, вы что видели там? Огонь, дым, что? Ну, сперва дыма не было, потом дым немножко пошел. Халакәт турында мәгълүмат 20 минуттан соң гына барлыкка килә. Урманы базасына Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та килде. На высоте 70 метров пилоты доложили, что один левый двигатель отказал и попросили вынужденную посадку. Ну, полет, как мы видим, длился недолго. Они уходили, так как впереди были населенные пункты, уходили налево, шли на посадку, но, видать, высота не позволила. Вот в этом месте, где мы стоим, стоял автомобиль «Газель», крылом они задели, и летательный аппарат перевернулся. Фаҗиганың фаразланган сәбәпләре арасында артык йөкне дә пилотларның хатасында атадылар, әмма бу версиялар расланмады. Мензелә районы башлыгы белдергәнчә, двигательгә кыш эләккән булырга мөмкин. Это техническое состояние или что-то такое вот. Очень опытный летчик. Вообще я даже восхищался им, как он это самое. Все у него запросто, все, он, можно сказать, родился с самолетом. Он всю жизнь летал, всю жизнь. Он сказал, даже бесплатно буду летать. Он больше ничего другого не умел. Он был пилотом высшего класса. Сколько лет он примерно летал? С 19 лет. 19 лет. То есть ему он сейчас... в Самах работал или вот Мензелинский работал? Мензелинский. Вот здесь. Он до этого военный летчик, военно-транспортная авиация. То есть налет у него опыта, эти да, часы очень да. большие. Он сказал, всегда надо соблюдать только инструкцию, потому что она написана кровью. Фаҗигада 16 кеше халак булган, 6-сын коткарып калганнар, 5 пассажир Шалының ашыгыч ярдәм хастаханәсенә озатыла, бер зыян күрүче Казанга җибәрелә. На месте происшествия работы по извлечению людей из самолета завершили. 6 человек деблокированы из салона самолета и госпитализированы. Еще 16 человек извлечены, к сожалению, без признаков жизни. Всего привлекалось от РСЧ 47 человек и 15 единиц техники. Авиахалакәт буенча һава судносын эксплуатацияләү кагыйдәләрен бозу маддәсе буенча җинаять эше кузгатылган. На место происшествия выехали следователи и криминалисты Центрального межрегионального следственного управления на транспорте Следственного комитета Российской Федерации. В настоящее время устанавливаются все обстоятельства и причины происшествия. Шунысында билгеләп үтәргә кирәк, соңгы айда бу Россиядә Л-400 самолеты белән бәйле икенче халакәт инде. 12 сентябрьдә шундый ук модель самолет Иркутск янында төште. Анда 4 кеше халак булды. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Артем Колесов, яңалыклар. Шолы Морганда Мензелә янындагы авиахалакәттә халак булганнарның мәетләрен тану һәм аларның якыннарына тапшыру оештырылды. Парковкада кара катафалкалар күп. Иртәдән үк морг янында халак булганнарның туганнары һәм дуслары кизү тора. Территория полиция тарафыннан сакланды. Халак булганнарның туганнары әлегә кадәр шок хәлендә. Исегезгә төшерәбез, самолет бортында 22 кеше булган. Алар Башкортстан, Мари-Эл, Ульяновск өлкәсе, Удмуртия, Киров һәм Чиләбе өлкәләрендә яшәүчеләр. Исән калганы 5 кеше ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсенә китерелә. Тагын 1 кеше санавиация белән якшәмбе көнне Казанга җибәрелә. Кто виноват? Обстоятельства. Если движок, значит, то есть двигатель, значит,
Вы будете подавать в суд или как-то есть какая-то... По ходу действия, конечно. Скажите, пожалуйста, помогает вообще сейчас, реально, администрация, все? Ну, пытаются, вот, вроде бы целый день здесь все стараются как-то оказать какую-то услугу, помощь. Вам нужна какая помощь? Не знаю, подержусь, как завтра похороню. Во-первых, у нее, видимо, лобовое столкновение было. Вся синяя, все в гематомах. Простите, я не могу больше. Бүгін екі зиян көрушіні реанимациядан палатаға көшірділер. Республика хөкүмәтен Минзәләдәге авиакатастрофада халак булганнарның гаиләләренә 1 миллион сум акча түләячәк. Сәламәтлегенә авыр яки уртача зыян килгәннәргә төбәктән 400 мең сум түләнәчәк. Җиңелчә зыян күрүчеләргә 100 мең сум акча бирелә. Чаллы башкарма комитеты Минзәлә һәм Мөслим районнары халак булганнарның мәетен кайтаруны һәм җирләүне оештыруны үз өсләренә алырга тәкъдим иткән. Шолда Минзәләдәге авиахалакәт корбаннары истәлегенә вакытлыча мемориал булдырылды. Шоллылар онда чәчәкләр алып килә һәм шәмнәр кабыза. Вакытлы мемориал мэрия бинасы янындагы Азатлык һәм майданында урнаштырылды. Шоллы муниципаль берәмлеге башлыгы урынбасары Ирина Захидуллина барлык шәһәр һәм республика хезмәткәрләренең гадәттән тыш хәл нәтиҗәләрен бетерү эшенә кушылуларын билгеләп үтте. Шәһәр халкы да халакәт корбаннарының туганнарын һәм якыннарының кайгысын уртаклаша. QR-кодсыз керү юллары ябык. 1 октябрьдан татарстанлылар ковидка каршы прививкасыз кафега, кинога яки концертка керә, сәүдә үзәкләренә һәм спорт чараларына эләгә алмый. Эшмәкәрләр нидән курка һәм QR-кодлар белән эше ничек оештырылган? Теманы хәбәрчебез дәвам итә. QR-кодны бүгенге көннән шәһәрнең барлык ире кибетләрендә һәм сәүдә үзәкләрендә күрсәтергә туры киләчәк. Әлеге документ һәм соңгы ярты елда ковид кичерү турындагы белешмәдән башка бәлик булмаган татарстанлылар кечкенә кибетләрдә кала, башка ире үзәкләргә, биналарга йөри алмый. Үткәрү контроле керү юлында оештырылган, әйтик, сәүдә үзәкләренең берсендә, шуның аркасында берничә чыгу юлын ябырга туры килгән. Нам пришлось из 3 входов оставить 2 для усиления контроля посетителей на предмет наличия QR-кодов. То есть вы видите 2 сотрудника охраны, которые проверяют и считывают QR-коды. Соответственно, при наличии таковых люди могут попасть в торговый центр. Беренче булып QR-кодлар кертүне эшмәкәрләр сизделәр, хәзер алар эштәге үзгәрешләргә җайлаша. И очень рады, что нас не закрыли торговый центр, как это произошло прошлой весной. Поэтому я думаю, что мы адаптируемся, сделаем прививки и в скором времени отменят QR-коды в торговых центрах. Чикләүләр кертү театрлар, кинотеатрлар, цирк һәм концерт заллары эшендә дә чагылыш тапты. Яңа кагыйдәләр буенча санап үтелгән объектларны тутыру 50%-ка кадәр генә мөмкин. Әгәр дә хезмәткәрләр һәм оештыручылар вакциналаштырылган булса, залларны 70%-ка тутырырга рөхсәт ителә. Я пришла в торговый центр, чтобы приобрести себе зимнюю обувь, посмотреть, вот, как рекомендовали. Вот, в общем, зашла, но не смогла полностью зайти, потому что спрашивают QR-код, а как такового у меня нету. Вот, ну, придется сейчас как-то искать другие пути выхода. Очереди пока нигде не было, но сегодня день, может быть, ближе к вечеру они будут, особенно в продуктовых магазинах. И понятно, что это может быть и не прихоть торговых центров, и мы просто должны подстроиться. Мне госуслуги не выдают QR-код. Пришлось взять справку, меня не пускают на работу, но я вакцинирована. Вот. Как бы непонятно, все очень сложно. Ну куда деваться? Надо адаптироваться под внешние условия, да? Эшмәкәрләр һәм шәһәр халкы Мәскәүдәге кебек үк QR-кодлар озак эшләмәс дип өметләнә. Тиздән татарстанлылар гадәти тормышка әйләнеп кайтырбыз дип көтә. Лилия Гатина, Ленар Солтанов, яңалыклар. Біз сезнең исегезгә төшерәбез. Вакцина авыру юктырудан яки авыруның катлаулы төреннән качуның бердән-бер ышанычлы ысулы. Прививка ясатырга ашыгыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин, сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.